29-ші гимназия Шайтан тояқлары. Исеміз қадір достар, сіздің қоршығызда шайтан тояқлары. Біз Тотар Юниор Лигасының ең еш КВН командасы. Шуңа көре біз руки вверх сөзін ишіткеш, қолларны іске көтеребіз. Һәм біз мәхәббәтне менә шулай көребіз. Biz İngiliz komanda, şuna göre maşinada детский креслода yürüyüz. Машинада мен Гүләнім білән йөрим. Җитте инде. Biz İngiliz komanda, şuna göre минем токмак бар. Бимибез, җырламыйбыз, чөнки без бала чага, акча алып зурабыйлар, мәзәкләр безгә яза. Емезеклер, шайтан тояқлары КВН командасы. Башлыйбыз! Хайырлы кеш дуслар. Білгәнегезчә, татарларда бик узын фамилиялар була. Шул хәлне карап китик. Габдрахман, Султан, Муса, Гали, Икенче дәрескә мин барыбер сине сорашакмын. Күз алдыгызга китерегез, дөньядагы иң көчле кеше тренировкада. 999 триллион 999 миллион 999 мың 998 999 триллион 999 миллион 999 мың 999 Olmağaç şişmeler гидрокарбонат. Бүгін гидрокарбонатқа қадар жеттік. Қазір сол қолға 999 триллион 999 Көз алдына кетірігіз, екі малай алмауырларға кірген. Әкрен генә. Ого, ойнас қара нинди зур алмалар. Өйе, минем бакчадагы кебек шундый тәмлеләр. Сәлам бабай. Ойнас, бу синең бакчамыни? Юк, минем бабай монда печән урларга йөри. Әйдә киттек. Көз алдына кетірігіз, мәктәптә бүтін бала кіш чирләгән, ләкин бір кеше келді. Бүтін балалар чирли ауыл мәктәпкә килгән. Ойнас, бәлки синең башын авыртадыр. Юк. Бәлки синең өчен авыртадыр. Юк. Ярар, Ойнас, әйдәле синең белән кышышлы уйныйбыз. Әйдәгез. 1, 2, уф, котылдым мин дә өйгә. Так, кеше изге вәли күн үтті, кім нәрсе эшләде? Мин үз кызымны кафега алып бардым. Мин үз кызыма йөзәк бүләк иттем. Йөзек, проволокадан ясалган. Менә мин ул бәйрәмне өйдә әтияне белән каршыладым. Чөнки аларга карата иң зур мәхәббәт. Марат, дөресен әйт инде. Синең бит кызың юк. Шайтан тояклары командасы, рәхмәт. Әйе, юләр иде.